Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейтен Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Теп звено, балих булмаганнар эшләре буенча бүлек оешуга 90 ел. Мәктәптә тәртип бозу буенча бик күп балаларга укытучылар мөрәҗәгать итәләр, чөнки күп балалар соңга калалар, формаларын кимиләр, дәрестә укытучыларга дәрес алып барырга комачаулыйлар. Ижади бәйге 10-нчы сыйныф кызлары Фәхреддин гимназиясендә үз осталыкларын күрсәтте. Бу традицияларның берсе барлык укучылар, әти-әниләр, апа-абайлар катнашалар бу бәйгедә. Хәрәкәттә бәрәкәт, Ознакайда спортчыларны тәбрикләделәр. Җиде ел беренче урынны алып барабыз. Рәфис Вәдич сезгә, барлык үзебезнең тренерларыбызга, спортсменнарыбызга, үзебезнең командаларга бик зур рәхмәт. Бүген шәһәребезгә эш визиты белән Татарстан Республикасы рәисе килде. Районыбызның рәсми порталы хәбәр иткәнчә, Рөстәм Миңнеханов Әлмәт Татар дәүләт драма театрында йорт иммерсив спектакле белән танышты. Бу татар театры тарихында шундый формалы беренче әсәр. Әлеге тамаша театр бинасы аша калабыз тарихы белән танышуның уникаль формасы. Аның аша тамашачылар 1948 елдан башлап бүгенгә килгән заман атмосферасына чума. Андагы вакыйгаларның актив катнашучысына әверелә. Әлмәт театры республикада әйдәп баручы театрларның берсе. Ул мәдәни мирасыбызны саклаучы да, үстерүче дә, төрле фестивальләрдә республикабызны танытучы да. Әлбәттә, мондый эчтәлеккә туры килерлек тышлык табылырга тиеш. Бу яктан театрга Татнефть компаниясе һәрдаим ярдәм күрсәтә. Узган ел Әлмәт театры бинасына мәдәният милли проекты кысаларында да капиталь ремонт ясалды. Рөстәм Нургалиевич үз чыгышында театр артистларыннан яңа якты куелышлар һәм югары казанышлар көтүен белдерде. Коллективның казанышларын югары бәяләү билгесе буларак рәис Әлмәт Татар драма театрын дәүләт бүләге Россия Федерациясе президенты Владимир Путин указы белән гамәлгә куелган мәдәният һәм сәнгатьтәге казанышлары өчен орденын тапшырды. Әлмәт башкарма комитетында балих булмаганнар комиссиясенең киңәйтелгән утырышы узды. Аңа башкарма комитеты урынбасары Светлана Лаптева җитәкчелек итте. Комиссия составына ОПЕКа халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге директоры җитәкчесе Альбина Галиева, Әлмәт эчке эшләр бүлеге идарәсе начальнигы Алим Атакулов, Мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская. Очрашуда күтәрелгән төп мәсьәлә тәртип, әхлак сораулары. Ел башыннан районда балих булмаган 6 үсмер тарафыннан 40 җинаять бозу очрагы теркәлгән. Бу урлашу, талау, сәламәтлеккә зыян салу һәм наркотик матдәләр сату. Соңгысы буенча 37 эпизод. Узган елның шул дәвре белән чагыштырганда бу 2 тапкырга артык дип белгечләр. Моннан тыш балих булмаганнарның хокукларын бозу очракларына да тукталдылар. Агымдагы елда 47 җинаять теркәлгән. Узган елның шул очрагында 30 очрак булган. Бүген махсус хисапка 97 яшь үсмер тора. Шуларның 68-е мәктәп укучылары, 22-се урта һөнәри уку йорты студентлары. Укымый да, эшләми дә торганнардан 7 үсмер. 31 майда Россия Эчке эшләр министрлыгы системасында балих булмаганнар эшләре буенча бүлек оешуга 90 ел тула. Бүген балих булмаганнар эшләре буенча бүлек балалар җинаятьчелеген профилактикалау системасында төп звеноларның берсе булып тора. Аның хезмәткәрләре авыр яшүсмерләр белән эшләүче төп шәхесләр. Шуларның берсе турында киләсе минутларда. Спиртлы эчемлекләр эчү, тәмәке тарту, җәмәгать урыннарында әдәпсез сүзләр сөйләү, урлау. Булар барысы да законны бозуга керә. Еш кына балалар, яшүсмерләр үзләренең хукук бозулары турында сизмичә дә калалар. Ә бер җавапсыз адым гомерлек тап калдыра, дип балих булмаганнар белән эшләүче белгечләр.
Миләүшә Гәрәйшина бәлиғ булмаганнар эшләре бүлеге белгече булып 9 ел эшли. Бүген Әлмәт районы территориясендә профилактик исәптә 60 бәлиғ булмаган бала тора. Аларның һәрберсе белән хокук бозудан соң бәлиғ булмаганнар эшләре бүлеге белгечләре эшли. Алар беркетмә төзеп кенә калмый, исәпкә алу профилактика карточкаларында алып бара. Еш очракта балалар алкоголь эчеп тотылалар, тәмәке тартып тотылалар. Төнне әти-әниләренә башка йөриләр бит инде. Сәгать төнге 10-нан соң безнең закон буенча балаларга урамда йөрергә ярамый әти-әнисенә башка. Мәктәптә тәртип бозу буенча бик күп балаларга укытучылар мөрәҗәгать итәләр, чөнки күп балалар соңга калалар, формаларын кимиләр, дәрестә укытучыларга дәрес алып барырга комачаулыйлар. Шулай калган балаларга дәрестә утырырга, теманы аңларга комачау итәләр. Шундый балалар белән без эш итәбез. Шулай ук авыррак моментларда була, наркотик кулланучы балалар белән шулай ук эш итәбез. Миләүшә Гәрәйшинның белгеч буларак төп бурычы балалар арасында җинаятьчелекне булдырмый калу. Профилактика максатыннан даими рәвештә шәһәр һәм район уку йортларында укучылар белән лекциялар үткәрә. Проблемалы бәлиғ булмаган балалар тәрбияләнүче гаиләләрдә тикшерүләр уздыра. Ул педагог та, психолог та, юрист һәм инспектор да. Аңа эшендә балаларга булган мәхәббәте ярдәм итә. Кылган гамәлләре һәм язмышлары нинди генә булмасын, аларда шәхесләр күрә белү мөһим, ди ул. Безнең эшебезнең төп максаты менә шушы балаларның правонарушенияларын киметү. Балаларга аңлату. Аларның менә шушы правонарушениялары өчен нинди җаваплылык була икәнен. Алар белергә тиеш. Аларның эшләгән эшләре безнаказанный булып булмыйча кала алмый. Һәр эшләгән правонарушение өчен алар җавап бирәчәкләр. Әгәр дә инде баланың яше тулмый икән, җавап бирерлек яше тулмый икән, аларның ата-аналары җавап бирә. Бәлиғ булмаганнар эшләре буенча инспекторларның эше гади генә хезмәт түгел. Бу профессиягә җаны тәне белән бирелгән булуда. Алар нык холыклы, шул ук вакытта сизгер һәм игелекле булырга тиешләр. Чөнки аларның тырышлыгы күп очракта конкрет балалар һәм яшүсмерләр язмышы киләчәге белән бәйле. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ризаэддин Фәхреддин исемендәге гимназиядә Сөембикә 2025 иҗади бәйге узды. Бу уку йортының визит карточкасы булган вакыйга ул ел сайын үткәрелә. Биредә 10нчы сыйныф укучылары үз талантларын күрсәтте. Бәйге хакында тулырак алдагы минутларда. Сөембикәне баштарак сарайда, калада тотып булмайды. Хәзер кусаң да, китапханадан чыкмаска әйләнде. Китапка шатлап ябышты. Сөембикә бәйгесе катнашучыларның матурлыгыннан бигрәк татар халкының гадәтләренә һәм мирасына багышланган мөһим мәдәни платформа булып тора. Аның максаты балаларда милли патриотизм хисе тәрбияләү. Буш вакытыгызны ничек үткәрергә яратасыз? Буш вакытымның күп өлешен мин үз гаиләм белән үткәрәм. Алар үзләренең сәләтләрен, гаилә ядкәрләрен, гаилә кыйммәтләрен сәхнәдә күрсәтәләр һәм инде сәхнә осталыкларын шулай ук күрсәтәләр, дәлиллиләр. Бу традицияләрнең берсе барлык укучылар, әти-әниләр, апа-абайлар катнашалар бу бәйгедә. Шундый ямсыз кешегә кияүгә бирсәләр, фу. Әти, шундый бәхетле, Шәрәф апа шундый яхшы әйбәт, матур, яраткан кешегә кияүгә чыга. Кызлар үзләренең чыгышларын гаиләләрендә булган традицияләрен сөйләп тәкъдим иттеләр. Катнашучыларның берсе Алсу Әюпова Әлмәт лигасында КВНда актив катнаша. Әмма аның мавыгулары сәхнә белән генә шикләнми. Ул шулай ук баскетбол һәм бию белән дә мавыга. Шулай ук кулинар осталыклары ярдәмендә тортлар пешереп якыннарын тәм-томнары белән сөендерә. Бәйгедә Алсу ярты гасыр дәвамында буыннан буынга тапшырыла торган аның гаиләсе өчен кадерле булган алтын алкалар турындагы тарихы белән уртаклашты. Бу ядкәр Алсуны ата-бабалары белән бәйли. Алтын алка. Минем әбие аны минем әнигә бүләк итте. Минем әни аны миңа бүләк итте. Хәзер инде кызым, менә бу алкаларны менә карагыз әле. Аны мин сиңа бүләк итәм. Шатланып, рәхәтләнеп, кадерен белеп кенә кызым киярсең. Алла бирса, вакыты җиткәч, син аларны үз балаларыңа бирерсең. Мәтләнеп торам инде шулай. Рәхмәт әнием. Игелекле атмосфера катнашучыларның иҗатын ачуга ярдәм итте. Алар үзләрен традицион татар киемнәрендә генә түгел, заманча сәхнә интерпретацияләрендә дә күрсәттеләр. Назлы кызыбыз Илмира.
Мөгҗизалар кыры. Әлеге исем астында узган чара бөгелмәнең милли мәгариф өчен җаваплы булган методистлары, белем бирү оешмалары җитәкчеләре, туган тел һәм әдәбият укытучылары өчен тәҗрибә алмашу мәйданчыгына әйләнде. Ул 14нче Хади Атласы исемендәге татар гимназиясендә булып узды. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. 14нче Хади Атласы исемендәге татар гимназиясенә милли мәгариф өчен җаваплы методистлар, белем бирү оешмалары җитәкчеләре, туган тел һәм әдәбият укытучылары җыелган. Алар күп мәдәниятле мөхиттә туган телләрне укыту буенча җанлы әңгәмә алып бара. Заманча стратегиялар һәм технологиялар турында сөйләшә. Ел сайын без традиция буенча менә методик эшчәнлеккә йомгак ясыйбыз. Һәр елдагыча без аны төрле форматта үткәрәбез. Ә быел без аны мөгҗизалар кыры дип атадык. Әлбәттә, ул гадәти түгел. Мөгҗизалар кырында кроссворд чишсәк, без бүген сорауларга җавап бирәбез. Һәр мәктәп үзенең методик эшчәнлеге турында безгә кыскача сөйли. Әлеге очрашу үзенә күрә еллык эшкә нәтиҗә ясауда булып тора. Милли мәгариф системасында эшләүчеләрнең күбесе республика бөтен Россия күләмендә узган бәйгеләрдә дә катнашкан. Җиңү яулаучылар арасында укучылар да, укытучылар да бар дип сөйли мәгариф бүлегенең милли мәсьәләләр буенча методисты Гөлнур Хисамова. Быел безнең татар теле буенча уңышларыбыз бик күп булды. Чөнки иң беренче иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы бәйгесендә безнең менә 14нче гимназия укытучысы Собханова Гүзәл Илдаровна ул икенче урынга лаеклы булды. Менә шу бөтен Россия конкурсында катнашып, һәм инде шулай ук бөтен Россия конкурсының туган телләр татар теле буенча безнең тагын бер укытучыбыз икенче лицейдан Хайбуллина Гөлназ Марказовна да лауреат булып чыкты. Һәм инде Кодаш мәктәбенең рус теле укытучысы шу республика этабына чыгып, анда катнашты. Икенче лицей укытучысы Гөлназ Хайбуллина бөтен Россия туган телләр бәйгесе лауреаты. Мондый чаралар безне берләштерә ди ул. Бу бәйге Казанда узды. Нинди генә бәйгедә катнашсаң да, ул шәһәр күләм булсынмы, республикамы, бөтен Россия күләмеме? Әлбәттә, конкурсларның һәр берсенең үзенчәлекләре бар. Авыр яклары да бар, җиңел яклары да бар. Укытучының үзеннән тора, аның әзерлегеннән тора. Мин бәйгеләрдә теләп катнашам, чөнки минем өчен бу тагын бер тәҗрибә, танышулар бик күп булды. Бер-беребезнең тәҗрибәләр белән уртаклаштык һәм үзебезнең эшебезнең яңа нәтиҗәле дәрәҗәгә чыгарыр өчен кулланырлык методикалар алдык. Тематик чара утырышында укытучылар чыгышларны тыңлап фикер алышты. Төп максатларны сайлап алды. Алар киләчәктә Россия халыкларының милли мәдәни традицияләре нигезендә гармониялы үсеш алган һәм социаль җаваплы шәхес тәрбияләү үстендә эшләячәк. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда күркәм традицияләрнең берсе булган спорт уеннары фестивале узды. Ачылу тантанасында муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, спорт идарәсе начальнигы Рәфис Миңнеханов та катнашып, ел агымында югары күрсәткечләргә ирешкән спортчыларны да тәбрикләделәр. Бу хакта тулырак мәгълүмат махсус хәбәрчеләребез сюжетында. Фестиваль бүйек җиңүнең 80 еллыгына багышлап үткәрелде. Шәһәрнең юбилейный стадионына җыелган спорт сөючеләрне район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, алда тагында зур уңышлар теләде. Бүген инде фестиваль булачак һәм инде без йомгак ясыйбыз шушы үткән елга. Аллага шөкер, бу елда безнең нәтиҗәләребез бик яхшы. Спорт буенча без инде республикада беренче урында, менә 7 ел беренче урынны алып барабыз. Рәфис сезгә, барлык үзебезнең тренерларыбызга, спортсменнарыбызга, үзебезнең командаларга бик зур рәхмәт. Төрле югарылыктагы ярышларда җиңү яулаган спортчыларга дипломнар, бүләкләр тапшырылды. Хамитова Риада, 3 место. Абдалдинова Лучьяна, 3 место. Катнашучылар футбол, җиңел атлетика буенча көч сынашты. Айрым мәйданчыкларда ГТО нормативларын кабул иттеләр. Яшьләр дә, өлкәннәр дә яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт көрәшчеләре исә Илдар Шәймиев истәлегенә багышланган турнирда чыгыш ясап, уңышлар исемлеген арттырдылар. Ярышлар Мөслим районында инде 3-нче кат уза. Быел анда 170ләп көрәшче катнаша. Яшь Әлмәт спортчылары шулай ук Баулыда узган Яшь батырлар бәйрәме республика ярышларында да катнашып, матур көрәш күрсәттеләр һәм призлы урыннар алып кайттылар. Тапшыруыбызның азагында тагын бер мөһим мәгълүмат. Юл ислегенә капиталь ремонт ясау максатларында бүгенге көннән шәһәрдә кайбер участокларда транспорт чаралары хәрәкәтенә вакытлыча чикләүләр кертелә. Алар арасында Төзүчеләр проспектыннан Нефтчеләр урамына кадәрге аралыкта Гафиятуллин урамы, Әминов урамының Гафиятуллин урамыннан Бигәш урамына кадәрге өлеше, шулай ук 23-нче йорттан Карьер урамына борылышка кадәр участокта Хузангай урамында чикләү булачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.